Бәләкәй чакта теге авыл тавыкка көтүгә чыга, сарык көтүенә там. Бәләкәйрәк булганда да барып бабайны ждали, куян күчтәнәч алып кайтады. Сәгать 5кә монда килергә җитәргә тырышабыз инде. Ну, иногда по-разному бывает. Йоклап калсаң да, например, 6. Йокыны тоже яратабыз, кстати. Ә кич ничәдә кайтасыз? Кич белән сәгать 4тә төшәбез, 7дә кайтабыз. Сыер бозаулатканыгыз бармы? Бар. Тартып чыгарганнарым бар ул. Үзегез сыер сава беләсезме? Я умею все, я и уколы им умею ставить. Канын да ала беләм. Жизнь научила, короче, все это делать. Ә сез бит аңа укымагансыз, ничек өйрәндегез? Монда бит интернетта все есть. Любой можно курс этот прочитать, посмотреть. Менә бусына где-то дней 8, монысы вообще 4 кенә көнлек әле. Үзеңә үзең хуҗа булып яшисең. Күрше тирәләре белән монда ишек бикләми. Шәһәрдә без квартира бер-бер стенадагы кешене дә белмисең. А здесь без күрше белән бер-беребезгә любой вакытта кереп, тегене рәхәтрәк инде, күңеллерәк яшәргә. Тем более, я сам по себе общительный человек. Ну, шулай итеп, менә авылда миңа больше нравится.